Инде Татарстан төзелгән 20 елда. Милли эшләр ничек киткән соң ул менә? Нинди булырга тиеш соң? Белгәннәрме ул вакытта менә? Ә, булдыгыз Татарстан, ничек яшисез? Менә хәзер бездә ике теллелек өчен әйбит бик күп э, һаман да талаш чыга. Бер гасыр үткәчтен дә. Ә ул вакытта бит 20 елда э, Татарстан Республикасы төзелү, автономияле республика төзелү игълан итүгә үк шундук ике теллелекне игълан итәләр. Һәм аның гаҗәбе шул, моны тормышка ашыру өчен җаваплы министрлык, Министерство внутренних дел. Эчке эшләр министрлыгы җавап бирә. Һәм э, теге ул вакытта бит татарлар җитәкчелек тә юк, депутатлык та юк. Инде хәзер шушы Мәдәни җомганың юбилей санын карыйк та хәзер тагы нинди материаллар аша без менә бүгенге көнгә килеп җиткәндә нинди игътибар итсеннәр укучылар. Кирәк табыр бит инде сезнең гәзитегезне. Язылып укучылар бик кызганычка каршы бик әз. Алар Мәдәни җомганы белеп тә бетермидер күрәсең һәм аның мәсләген нәрсәгә йөз тотканын. Ә хәзер бит ашау эчү, күңел ачу буенча гына күбрәк. Менә сезнең зур-зур фәнни мәкаләләр. Менә Ильяс Алкин. Әйтергә кирәк, менә бу сезнең газетегездә аталган исемнәр буенча урамнар дигезгәндә, мин карадым, Һади Атласов, Фәүзия Бәйрәмованың мәкаләсе бар анда. Мин яшәгән Вишневскийга чыккан Кирпичнозаводский урам хәзер Һади Атласи урамы. Миңа шакката, моны белсәләр моның шундый бөек тарихчының шунда икән, кайберәүләр каршы да чыгар иде. Шушы йортның, кыска гына йортның башында зур гына йорт тора, Миркасыйм Госманов торган йорт. Моны туры китергән бит Миркасыйм абый тырышкандыр дип уйлыйм инде, үзенең дә белән. Һәм ул урамның башында бер детсад җимерелеп ята, бик матур бинада. Анда Семен Игнатьев яшәгән. Менә шундый Һади Атласи урамы бездә бар, Аллага шөкер. Менә Ильяс Алкин. Бармы бездә Ильяс Алкин исемендәге берәр нәрсә? Юк, минем ишеткәнем юк. Кирәк. Тагын нинди исемнәр кирәк хәзер? Һәйкәлме ул, мәктәп исеме ул, урам исемеме? Э, үзебезнең республиканы э, яратабыз икән, 100 еллыгын билгеләп үтәбез икән, шушы республика өчен көрәшеп һәлак булган, шуның өчен башларын салган кешеләрне беренче чиратта искә алырга һәм аларның исемен мәңгеләштерергә кирәк бит. Нишләткәннәр соң менә бу татар өчен йөргән җитәкчеләрне, шагыйрьләрне, тарихчыларны? Соң 30 еллар җиткәч, җыеп алганнар да. 33 ел Солтан Галиевтән башланып киткән. Солтан Галиевтән 23 елдан башлана экспериментны Сталин татарлар өстендә үткәреп карый. Шул ук вакытта җыеп алалар, мин бер тапкыр искә алдым бит инде. Татарның башын кисәр өчен Кырым татары Фирдәвесне, аларның э, теге министрлар кабинеты башлыгы, шулай ук Астраханьдагы тагын җитәкчеләрне менә шулай иттереп җыеп алып, аларны уже кыра башлыйлар. Ул башта үткәреп карый, халык игътибар итәме, аларны яклап чыгамы, күтәреләме? Ә, бөтен халык та дәшми икән, сөйләшми икән. Алар яклап чыгышы юк икән. Әйдә, алай булгач. Мирсәет Солтангалиев үзе большевиклар ягында булып, хәтта минемчә ул Идел Уралга да каршырак булган. Шулай бит инде. Большевикларга хезмәт иткән, ә үзен 3 елдан эләктергәннәр дә. Ни өчен? Заманында 18 елның март аенда килеп, 12 э, пулеметтан бул, э, Булак Арты Республикасы солдатларының өстеннән һавага атып, аларны куып тараткан кеше Солтангалиев. Без аны белергә тиеш. Ул безнең Булак Арты Республикасын һәм Идел Урал штатын юк итүчеләрнең берсе. Ул зур җитәкче булган һәм ул шул власть большевиклар властеның кешесе булган ул вакытта. Соң менә большевиклар аны сатып алганнар. Мулла Вахитовны теге национальный э, бюро җитәкчесе иттереп Мәскәүгә чакырганнар. Дәрәҗә биреп, дәрәҗә биреп. Әйе, дәрәҗә биреп. Ә монда Солтангалиев э, Казанда башлык булган. Шулай иттереп алдаганнар. Ә ахырда 800 матрос җибәреп, э, Мәскәүдән махсус рәвештә пулеметлар белән мондагы Идел э, Болак арты республикасын юкка Шундый хәтәр хәлләр дә туган бит Татарстанда. 23 елда бит Солтангалиев инде үзен кулга алып җәзага тарта башлагач, Сталинга хат язган һәм ул хат бит исән. Минем революция алдында казанышларымны күрмәдегез, бәяләмәдегез. Мин Болак арты республикасын 12 пулеметтан атып юкка чыгарган кеше дип э, үзенең заслугаларын күрсәтә башлаган. Ләкин бит инде уже поезд китеп барган. Димәк, сатылган кеше аңласын, ул әйбер барыбер үзеңә, ул балта үзеңнең башыңа килеп төшә. Мәкаләгә комментарий бирегез әле. Татарстанда репрессияләр. Ни өчен сез шуны бәйрәм көннәрендә, бу бит инде гади репрессия түгел, димәк, бу милли репрессия турында. Соң без без үзебезнең әгәр дә шушы юкка чыгарылган кешеләрне искә алмасак, Без нинди республика? Болар бит инде аңлы кешеләр. Нинди кан өстендә төзелгән республика Сәясәтне, ак, тарихны, мәгарифне белгән иң алдынгы, иң милләтнең каймагы булган болар. Милләтнең каймагын юкка чыгарганнар бит инде. Югыйсә Шамил Усманов э, нигә Урта Азиягә барып теге э, Мәскәүнекеләр, урыслар басмачылар дип атаган. Ә фактически алар басмачылар түгел, ә үз ватанын саклаучылар. Алаш Урда бит безнең мисалда э, Урта Азиядә дә Алаш Урда, үзләренең дәүләте э, Төркестан. Бу кискен фикер булып ишетелер иде, ләкин бүген менә э, нәкъ менә кем менә большевикларга каршы чыгыш ясаган, аларны Шуларны Россия күтәрәләр. Хәзер шуларны күтәрәләр. Колчакны күтәрәләр. Димәк, ул вакытта большевикларга каршы торган ул кешеләр дә, ул үз илләрендә, Азиядә яшәгән кешеләр дә, димәк, алар дошман түгел булып чыга бит инде шулай. Хәзерге хәзерге хәзергечә дә. Хәзерге Россия карары буенча да алай түгел, ләкин андый ансы да сизелми. Нинди катлаулы хәл бит. Да, безнең менә шуңа күрә менә бик күп 45 мең безнең кулакны э, кулакка чыгарып безнең 45 мең крестьянны Себергә сөргәннәр. Э, күбе аларның күбесе Магнитогорский төзүдә эшләгән. Аерым татар урамнары Менә бу э, репрессияләр саннарын бирә тарих фәннәре кандидаты Оксана Иванова. Тегесен Сергей Орлов бирә. Бу инде татар милләтчеләренең генә сүзе түгел. Бу тарихи фактлар. Әйе. Һәм мәдәни җомгада тарихи фактларның хакыйкатен ачып салалар һәм бу саннарны, бу таблицаларны без сезгә күрсәтербез. Шулай итеп экраннар аша да күрсәтербез, әйе. Инде хәзер шушылай бер санны чыгардык. Инде хәзер бит инде яңа яртылыкка кереп китәбез. Ничек соң мәдәни җомга якын араларда нинди юлдан барырга җыена? Ә, сезне сатып алырга мөмкин. Менә мин өлгермәсәм, әгәр дә инде подпискага өлгермәсәм, киоскларда сатыламы ул? Киоскларга чыгарыла. Безнең менә Казанда гына да э, һәр саныбыз 200 данәдән дә ким түгел сатылып барыла. Әле без аны күбрәк кеше белми бит. Мин бер киоскка кердем, анда аерым стойкада Татарстан, Россия флагы куелган һәм Татмедианың журналлар, гәзитләре аерым сатыла. Менә бу Кызыл Ирек мәйданында шулай. Димәк, халык белсә, рәхәтләнеп керә, Анда 10, 15, 18, 8 тәңкәсен түли дә ала да укый. Укырга мөмкинлек бар. Мин Идел журналында эшләгәндә 3000 китәдер розницага. Халык укый иде. Ну, ул вакытта 90 еллар. Бүгенге хәл түгел. Мин язылмасам, бу газетага тагын кем языла? Ә милләтне бит мин сакларга тиеш дигән фикер булырга тиеш бит һәр татарда. Эстоннардагы кебек, латышлардагы кебек. Аңа әзергә бәзер бит. Ул матбугат яңадан бит аларның балаларына кайтарып бирүче булмаячак. Өметләнергә буламы шулай да? Менә шушы безнең мәгариф, мәдәният, тарату, аң бирү юлы белән нинди дә булса эволюциягә ирешергә һәм күзләрне ачарга. Тукай да бит әйткән ул вакытта татар, татар үлгән, үлмәгән дигән хәер мөмкинлекләр бар бит инде күбрәк. Менә безгә Мәдәни җомганың һәр саны чыккан саен теге шалтыратучылар да, шалтыратып рәхмәт әйтүчеләр дә, килеп рәхмәт әйтүчеләр дә беренче чиратта кемнәр? Алар, әлбәттә, зыялы кешеләр. Галимнәр, мәктәп укытучылары, артистлар, инженерлар. Менә килеп чынлап та рәхмәт әйтәләр. Э, мин яшереп тормыйм, Камал театрына барсам, миңа бөтен кеше рәхмәт әйтә. Димәк, бу болар бүгенге көн рухи рухи инкыйлабчылар. Әйе. Менә шундый шәхесләр кебек булганнар. Алар хәзер дә бар. Алар хәзер дә Ләкин алар күбәергә тиеш бит. Күбәргә. Әгәр әгәр аларның саны күбәйсә, безнең чынлап та милләт дип яши торган, үзебезнең э, дәүләтебез дип яши торган кешеләр күбәйсә, ул вакытта безнең тираж да күбәячәк, аны укучылар да күбәячәк. Хөрмәтле тамашачылар, Мәдәни җомга газетасы турында, тарих турында, Татарстаныбызның 100 еллыгы турында һәм шәхесләр турында, республика төзегән каһарман кешеләр турында һәм бүген яшәп торган Татарстан якташларыбыз турында сөйләштек. Тукай бүләге лауреаты, э, газетаның баш мөхәррире Вахит Имамов белән. Тарих турында да языгыз, исәплисезме әле киләчәктә? Һичшиксез язачакбыз. Тарих турында да һәм бүгенге рухият турында да язырбыз да, укырбыз да, тыңларбыз да һәм сөйләрбез дә.